Сәлем, мин Шаян. Шаян ТВ үз исемен бөтен Россиягә танытты. Безне көн саен миллионнан артык тамашачы карый. Гомуми аудиториябез 15 миллион кеше. Шаян ТВ.ру сайты аша безнең каналны бөтен дөнья татарлары карый. Без барлык социаль челтәрләрдә, Instagramда 22 меңгә якын язылучы, YouTube аша тапшыруларыбызны меңләгән, TikTokта безнең видеоны миллионлаган кеше караган. Безнең канал TEFI Kids премиясе финалисты, Многоликая Россия бәйгесендә җиңүче. Шаян ТВ каналында 10 меңгә якын мультфильм һәм фильм татарчага тәрҗемә ителде. Безнең проектлар меңләгән сәләтле балаларны берләштерде. Сәйлән, Дию батл, Балачак җыры, Мин татар баласы бәйгеләренә 3 меңгә якын гариза килде. Шаян ТВ каналын кабель челтәрләрдә Триколор, Телекарта, АБС-2А, НТВ, Спутник һәм цифрлы мультиплекста карап була. Шаян ТВ белән бул, телне саклау. Менә безнең юл.